Аңламагыз, biz монда күңел ашырга килдек дип. Күңел ул әни китсә дә, әнинең җырлары яшәргә тиеш. Җырлагыз әнинең җырларын, зинһар өчен җырлагыз. Әни үзенең җырлары белән яшәргә тиеш. Һәм бу флешмоб белән без шуны күрсәтәсебез килә. Soğulatına girgen gaziz yar, göz yaşlarım gene bulup Bunun qarıtkım buldu әлі. Әнинең bir җырында җырлый алмыйды, тыңлый да алмыйды. Бүген рәхәтләнеп җырладым, Аллага шөкер, рәхмәт сезгә. Казан кешеләрендә җырлар без әле.